Татарстан башкаласында Донецк һәм Луганск халык республикаларының бәйсезлеге игълан ителүнең 8 еллыгына багышланган митинг узды. Йөзләгән кеше шул исәптән яшьләр дә Җиңү паркында сугышы интернационалистларга куелган һәйкәл янына җыелды. Хәзер Донбасс халкының киләчәге өчен көрәшүче Россия армиясенә теләктәшлек белдерделәр. Россия һәм Татарстанның дәүләт әлемнәре арасында Донбасс триколорларда күренә. Символ гына түгел, ә безнең халыкларның бердәмлеген расы торган дәлил. Казанда Донецк һәм Луганск халык республикалары игълан ителүнең 8 еллыгына багышланган митингта йөзләгән кеше катнашты. Мы пришли на митинг за наших, за победу, чтобы наши победили, чтобы всех разгромили фашистов, за жителей Донбасса, Луганска, за всех наших. Вообще, я очень сильно переживаю. Столько лет уже видим, как они живут, по подвалам прячутся, как детей бомбят. Я не могу говорить даже. Очень страшно. Республика халкы теләктәшлек күрсәтте. Бу Донбасс кешеләренең һәм Россиялеләрнең уртак борчуы. 2014 елда Донецк һәм Луганск шәһәрләрендә үз билгеләнү турында референдум узды. Ул Украина хакимиятенең Россия белән дустана мөнәсәбәтләрне өзүенә җавап булды. Киев Донбасс шәһәрләрен бомбага тоту белән җавап кайтарды. Бәйсезлеккә юл катлаулы булды. Кемдер Донецкий һәм Луганский халкын геноцидтан коткарырга тиеш иде. Казаннан 6 яшьлек Ваня сугышы интернационалистлар һәйкәленә зур горурлык белән карап торган арада Россия армиясе солдатлары Донбасс халкының азатлыгы өчен көрәшә. Они видят, что сзади их поддерживает именно народ. Алар әхлакый ярдәмне тоя, яклауны белә. Минемчә, бу иң кыйммәтле ярдәм. Без гаделлек яклы, без җиңәчәкбез. Мы, конечно, целиком, полностью, со всеми своими мыслями. Без үз фикерләребез белән тулысынча офицерлар яклы. Алар үз илләре алдындагы бурычларын намус белән гадел үтәләр. Татарстанлылар Россиянең кораллы кешеләренә дә Донецкий һәм Луганский халкына да актив ярдәм итә. Азык-төлек, кием-салым, беренче кирәк яракларны озаталар. Бердәмлек күрсәтеп митингларга чыгалар. Моңа җаваплары да гади. Үзебезнекеләрне бер кайчан да ташламыйбыз диләр. Фарис Мөхәммәтов, Вадим Струминский, Александр Решеткин, Татарстан яңалыклары.